Хороо бергендар, гонах кылган кишинин йөрәге карая, яхшылык кылган кишинин йөрәге тазара. Шундай хәдис бармы? Ана шул хәдискә аңлатма биреп китегез әле дип язгандар. Шундай хәдис ысынлап та бар. Ул хәдистә әйтелгән, әгәр тей Алла Тәгаләнең кулы берәй гонах кылһа, уның йөрәгендә кара нөктә барлыкка килә. Әгәр ул кул ана шул гонахын кылудан туктаһа, Алла Тәгаләнән ярлыкка һорап тәүбә кылһа, уның йөрәге тазара. Гонахын тагын кылһа, уның йөрәгенә ана шул кара нөктәләр өстәлеп бара ла, һәм тулыгынса йөрәген камап ала дигән. Был хәдистең тагыла бер версияһында әйтелә, ана шундай йөрәк әйләнәсәк дигән. Ягъни әйләнәсәк ул яхшы нәмәне яман итеп күрә башлай, яман нәмәне яхшы итеп күрә башлай. Һәм был ысынлап та, кардәшләр, моны тормышта күренә ул. Кай вакыт берәй кеше теге кемдеңдер изгелек, яхшылык кылган ишетһә, ул шуны аңлай алмай. Нисек инде моны әйтһәң кеше намазга баскан дигән, ул шунда ук уны кем вербовать итте икән дип, мана шундай кызык хорозлар биреп куя. Нисек инде ди мана яп-яш кеше, хау кеше дискотекаларга йөрмәй. Был ниндидер нормаль күренеш түгел бит ул дип, мана шулай уйлай башлай. Бул ысынлап та, кардәшләр, бар. Үземдә шәхсән күргән бар. Хатта олы кешеләр шулай һөйләнә башлай. Мына нимә дип әйтәң инде? Ысынлап та Пәйгамбәрбезнең саллаллаһу алейһи ва саллям хүзләре хак. Кешеләрнең теге карамыннан агып буталган. Яхшыны яман итеп күрә, яманды яхшы итеп күрә. Мына шундый булмас өсөн ана шулай кардәшләр хәдисләрне укып өйрәнеп, безнең йөрәктең, күңелдең үзенчәлекләрен без белергә тиешбез. Гонахтардан касырга, изге эш кылырга. Әгәр кеше яхшылыкты яхшылык итеп күрә икән, был ысынлап та уның тазалыгына, сафлыгына ишаралай. Димәк, был кешенең фитраты бозылмаган. Фитрат ул Алла Тәгаләнең кешегә куйган тазалыгы. Кеше ана шул фитрат менән туа бит инде. Кемнең фитраты бозылган, ул, кардәшләр, ысынлап та мана яхшылыкты, изгелекте аңлай алмай ул. Ул үзе лә ондай түгел. Теге кешегә ниндидер яхшылык эшләй алмай, һәм кешеләрне дә аңламай. Нисек инде кемдер кемгәлер былай гына ярдәм итә. Димәк, ул нимәлер теләй, нимәлер көтеп кала дигән марак карай. Ул кеше аңлай алмай. Мана кемдер Алла Тәгаләгә